Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Bugün 28-ci zor günahını alıp getirbiz. Ул да булса кешеләрнең яшерен рәвештә сөйләшүләрен тыңлап тору. Ягъни, менә булай икән, берәр кеше сиңа сүзем бар, чыгып сөйләшик әле дип, ике кеше инде анда ишек артына чыгып сөйләшә икән, һәм син шул вакытта тыңлап торасың икән аларның сөйләшүен инде. Менә бу син тәҗәссүс, гарәпчә була инде, татарча шымчылык була инде, теге бер-береңне күзәтү, тыңлау була инде. Менә мондый гамәл кылган кеше бу зур гөнаһларны кылган була. Чөнки Аллаһы Тәгалә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тыйды кешенең инде яшеренеп сөйләшүләрен тыңлап торарга инде. Яки әйтә икән анда икебез генә калыйк әле сөйләшеп дип инде, һәм син инде тагын калып анда тыңлап торасың икән. Яки ике кеше үзе генә якка карап сөйләшә икән, һәм синең колагыңны куеп анда беренче тыңлап торасың икән инде. Яки урамда анда бу инде катгый тыелган. Бу шымчылыкка керә, ә мусульман кешесе инде ике кешенең инде сиренә, ике кешенең инде сөйләшүенә тыкшынырга тиеш түгел инде. Һәм менә бу зур гөнаһлардан булып тора. Чөнки Аллаһы Тәгалә Хуҗурат сүрәсенең 12-нче аятында әйтә: "Ва ла таҗассасу" ди. Шымчылык кылып ди, бер-берегезне ди күзәтмәгез, тикшермәгез ди. Менә мусульман кешесе инде күзәтеп, тикшереп йөрергә тиеш түгел калган кардәшләрнең нәрсә турында сөйлиләр икән алар, нәрсә турында дип, нәрсә эшләргә ниятлиләр икән алар дип инде. Әгәр дә сиңа әйтмиләр икән инде, син аларны күзәтеп йөрергә, аларны инде теге тыңлап йөрергә тиеш түгелсең инде. Чөнки әле тагын да куркынычлы нәрсә Бухари риваятендә килә торган хадис бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Ман истама'a иля хадисин кавмин ва хум лаху карихуна субба фи узнайhi al-anaku yawm al-qiyamah" диде. Кемдә кешеләрнең шушы яшерен сөйләмнәрен ди тыңлап торган булса ди, андый кешенең дә кыямәт көнендә ди колакларына кыздырылган бакыр салырлар ди. Ягъни кыздырылган инде шушы бакырны инде колакларына салырлар ди. Ни өчен? Шушы яшерен сөйләшүләрне тыңлаган өчен. Шуңа күрә менә ислам диненең бер әдәбе булып тора, ике кешенең яшерен сөйләшүе була икән, әманәте инде безгә инде тыңлап торырга, кызыксынырга ярамый. Чөнки бит инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Мин хуснул ислами мар'i таркуһ ма ла яъниһи" диде. Кешенең дә ислам диненең дә иң яхшы күрсәткече дә үзенә кагылмаган эшкә дә кысылмау ди. Әгәр дә сиңа кагылмый икән, сиңа чакырмыйлар, сиңа әйтмиләр икән, син калдырырга тиешсең. Син кызыксынып инде кысылырга тиеш түгелсең. Әгәр дә сиңа кирәкле булса, алар сиңа әйткән булырлар, хәбәр иткән булырлар. Шулай булгач, алар сиңа хәбәр итмәде икән инде, бер нәрсәне җиткермәде. Шулай булгач инде бу сиңа инде кагылышлы эш түгел, син инде артларыннан йөреп аларны күзәтергә тиеш түгелсең.